Сәлем, иң шаян, иң булган дусларым. Беләм, сез сәяхәт итәргә яратасыз. Сез яңа илләр, яңадан яңа урыннар белән танышырга әзерме? Алай булса, сәфәргә үзебез белән яхшы кәеф һәм елмаюны юлдаш итеп алык та юлга кузгалыйк. Бүген без Кытайга юл тотабыз. 要想让我尊重你，你得先学会尊重别人。冤枉我的事儿，我他妈永远不能承认。 Кытай Көнчыгыш Азияда урнашкан дәүләт. Ул халык саны буенча дөньяда беренче урында тора. Дустым, уйлап кара, анда 1 миллиард 500 меңгә якын кеше яши. Ә мәйданы буенча Россия белән Канададан кала Кытай 3нче урында. Әйдәгез картага күз салыйк әле. Кытай нинди илләр белән чиктәш соң? Монголия, Һиндстан, Әфганстанны күрәм. Казакстан, Кыргызстан, гомумән Кытай 14 ил белән чиктәш. Россияны оныттың дисезме? Юк, әлбәттә онытмадым. Дуслар, Россиядан Кытайга ничек барып була дип уйлыйсыз? Билгеле, самолет белән, поезд белән дә бара алабыз. Россия белән Кытай бер материкта, Евразия материгында урнашкан. Шулай булгач, автомобиль белән дә рәхәтләнеп сәяхәт итеп булачак. Кытайның баш каласы Пекин шәһәре. Татарча аны Ханбалык дип йөртәләр. Пекинда урнашкан император сарае һәркемне һичшиксез таң калдырачак. 72 гектар җирдә урнашкан Гугун императоры сарае 9999 бүлмәдән тора. Анда 1 миллионга якын экспонат урнашкан. Сарайлар элеккеге вакытта гади халык өчен ябык булган, аларга анда керү тыелган. Ә бүген туристлар рәхәтләнеп экспонатлар белән таныша алалар. Дусларым, сез армадыгызмы әле? Менә мин бераз ардым. Әйдәгез чәй ичеп алыйк. Чәйнең туган җире булып та Кытай санала. Бер вакыт Кытай императорына бирү өчен су кайнаталар. Савытка чәй куагыннан берничә чәй яфрагы өчеп төшә. Су каралып китә, һәм аннан бик тәмле һәм нәфис хуш ис аңкый. Бу төнәтмәне ичеп карыйлар һәм шак каталар. Шуннан соң Кытайда чәй җитештерә башлыйлар. Һәм фарфорны да Кытайда уйлап тапканнар. Кытай дөньяның иң бийек цивилизацияләренең берсе. Кәгазь, ефәк, фарфор, компас һәм тагын бик күп ачышлар ясалган ил. Бийек Кытай стенасы иң атаклы төзелмәләрнең берсе. Аның турында белмәгән, ишетмәгән кеше юктыр ул мөгаен. Бийек Кытай диварын безнең эрага кадәр үк төзи башлаганнар. Ул берничә 100 еллар дәвамында төзелгән. Диварның биеклеген 3 катлы йорт белән чагыштырып була. Озынлыгы 8851 километрдан артык. Дөньяның иң биек ноктасы Эверест та Кытайда урнашкан. Менә ул. Аны Кытайда Эверест дип түгел, Джомолунгма дип йөртәләр. Ул Хималай тауларында урнашкан. Кытайда минем иң яраткан хайваннарым пандалар яши. Ә сезгә пандалар ошыймы? Аларны яратмыйча мөмкин түгел. Шулаймы, дусларым? Кытай пандалар табигый шартларда яши ала торган бердән-бер ил. Евразия материгындагы иң озын елга да Кытайда урнашкан. Янцзы елгасы ул. Елганың ярларында басуларда дүгү үстерәләр. Кытайда аштан кала бар ризыкны таяклар ярдәмендә ашыйлар. Балаларны кичкенәдән үк таякчыклар белән ашарга өйрәтәләр. Ничек инде кичкенә дүгүне таякчыклар белән ашап була? Сәяхәтебез ахырына якынлаша, дусларым. Сезнең өчен тагын берничә кызыклы факт. Түгел иероглифлар санын Кытайлар үзләре дә белми. 40-70 меңнән артык, 100 меңгә якын дип әйтүчеләр дә бар. Кытай телендә үтерләр юк, клавиатура да юк. Ник юклыгын үзегез дә аңлыйсыздыр инде. Кытайда кешегә фамилиясе белән эндәшергә кирәк, исеме белән үзе рөхсәт итсә генә эндәшә аласың. Дуслар, сәяхәтебез азагында белемнәребезне ныгытыйк. Дөньяның иң бийек ноктасы Эверест, Джомолунгма.
Евразиядағы ең ұзын елға Янцзы шулай ук Қытайда орнашқан. Қытайның баш қаласы Пекин шәһәре. Қытай 14 ил белән шиктәш. Һәм Қытай халық саны буенча дөньяда беренче урында тора, ә мәйданы буенча 3-нче. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Минем белән сәяхәт итүегез өчен бик зур рәхмәт. Очрашырбыз!